Һәм әниең киләчәктә Алла бирсә, синең шушы шәч артындагы фатанны салдырып, бүген без инде аны сандыкның бер төбенә куябыз, яшереп үзебезнең генә белгән укромный место без бит нуручы әйтәйме? Шушы фатаны алып, һәм Ләйсәнәнең кызының туенда менә шушы фатаны Алла бирсә, саклыйсы шул туйга хәтле. Ярыймы? Әйдәгез әле. Бисмилләне әйтеп, үзегезнең балагызның һәрбер шушы фатаны алган вакытта бәхет теләгез. Без амин, амин дибез. Һәм иң дулкынландыргыч мизгелләр, чөнки хатын-кызның ярдәм итегез әле, ярдәм итегез. Менә шушы ак фатан киләчәктә дә бер кайчанда каралмасын. Кайлы җилләре сезнең гаиләгезне килеп капмасын. Фирзапа, киләчәктә Аллаһ бирсә, кызыгыз сезне һәр чак шатландырып торсын. Ләйсәнә һәр чак уңган килен, яраткан кыз, яраткан әни һәм иң яраткан тормыш иптәше булырга ясин сиңа. Һәм инде киләчәктә әниеңнең, туганнарыңның йөзләренә кызымлык китермәенчә, матур тормышта, бәхетле тормышта, үзеңнең тормыш иптәшең белән яшәргә язсын дигән теләктә калабыз.